Татарстанда урак тамамлана, бүгінгі игенчилер 3 миллион 600 000 тонна ашлык җыеп алган. Бу узган елгы уңышның 3тән 2 өлеше кадәр генә. Ул республикадагы ихтыяҗны капларга тулысынча җитәчәк, әмма шул ук вакытта җитештерүчеләрне ашлыкка бәя төшү мәсьәләсе борчый. Арпа, будай, арыш бермә-бер очсызланды. Бүген арыш 6000 сумга калган. Игенчилер монда инде файда алу түгел, ашлыкның үз кыйммәтен каплый алмау турында сөйли. Ашлык базарына хәзер узган елдан калган зур запас басым ясый бай һәм уңышның нәтиҗәләре хакында Рүзәл Шәрипов. Яңа склад эшләп куйдык инде, анда салып куйдык үзебезнең ашлыгыбызны. Арчаның Күтек авылындагы крестьян фермер хуҗалыгы 3 амбарларда шыгырым тулы. Узган елгы ашлыкларында быелгы уңышында сыйдырыр өчен яңа склад төзегәннәр. Хәзер 1000 тонна бөртеклеләре бар, әмма аны кая куярга белмиләр. Бәя көннән көн төшә. Ел сайын акча кертәбез җиргә, икмәкне үстерәбез, ләкин без аны кире үзебезгә ала алмыйбыз. Гел бер урында тапталып торган кебек. Техниканы карамасаң, басуга чыгара алмыйсың. Аны җирне сөрергә кирәк, аңа ашламасын кертергә кирәк. Ашлама үскән шурда. Ни өчен әле бәяләр безнең бер урында тора? Бер урында түгел әле, икеләтә төшеп тора. Сатып алган кешегә әйбәт инде ул, яхшы. Чөнки ул аны бәяне ким бәягә сатып алса, аңа әйбәт. Бит безнең үзебез бит акларга тиеш әле. Бу керткән акчаны бит әле без алырга тиеш. Узган ел уңышның күп булуы ашлык базарына турыдан-туры йогынты ясый, ул бәяне төшерә. Узган ел Татарстанда 5 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алалар. Бу республика өчен рекордлы сан була, әмма аның 600 000 тоннасы әле дә амбарларда саклана. Узган елдан калган ашлыкта күп булганга күрә, быел бөртеклеләргә бәяләр кискен төшә. Август ахырына арыш бәясе 6000-га калган, 22%-ка төшкән дигән сүз. Будай 9, арпа 17%-ка арзанайган, тик шулай да калган ашлыкны без сатып бетергә тиеш ди авыл хуҗалыгы министры. Бәя ел ахырына күтәрелергә тиеш дип фаразлана. Быел гына чит илләргә 12 миллион долларлык бөртекле чыгарылган. Иран, Төркия, Сирия, Казакстанда күпләп сатып алалар. Татарстанда да запас бар, Россия эчендә да запас бар бик күп. Әзрәк экспорт мәсьәләләре буенча да безнең логистика мәсьәләләре безнең республикадан бик кыйбатны, шул проблемаларга карата безнең шундый бәяләр ким. Ашлыкны әзерләп, сортировать итеп, чистартып, барыбер саклауга салып куярга кирәк. Аның бәясен без әзрәк арттыр дип торабыз. Быел республика игенчеләрен сынаган тагын бер проблема һава торышының тотрыксыз булуы. Май башында температура -12-га кадәр төшсә, җәй корылыгы белән шаккаттырды. Яңгырлар тиешеннән 48% кына ява. Нәтиҗәдә гектарыннан уртача 26 центнер уңыш чыккан. Узган ел исә бу күрсәткеч 37 була. 30 000 гектардан шәшкән уҗымнарны салкын эләктереп, кирдән шәшәргә туры килде. Яңгырлар вакытында ямады, нәхәр әзрәк теге җәй ахырына шәшә алдыннан әзрәк яңгырлар явызды, аның бары файдасы бар. Уңдырышлылык буенча лидерлар исемлеген Тәтеш ачып җибәрә. Монда гектарыннан 39 центнер бөртекле чыга. Чүпрәле, Кукмара, Кама тамагы, Кайбыч тавылда бара. Иң соңгы урында Ютазы гектардан 15 центнер чыккан. Баулы, Азнакай, Әлмәт, Әгерҗе, Чирмешәндә дә хәл мактанырлык түгел. Дәүләт тарафыннан субсидияләр дә вәгъдә итәләр. Именно сатылган ашлыкка узган елны 1,3 миллиард акча бирелде. Бу елдан башлап январь-февраль, март-апрель сатылган безнең ул 700-дән артык миллион. Бу елдан башлап январь-февраль, март-апрель сатылган безнең ул 700-дән артык миллион федераль бюджеттан, республика бюджеттан шундый ярдәм булды. Игенчеләрне көзнең дә коры булуы борчый, чөнки уҗымнарның үсеп китәсе бар. Бүгенгә алар 442 000 гектарда чәчелгән. Бу барлык мәйданнарның 84%. Хәзер игенчеләр кукуруз, көнбагыш уңышын җыеп алырга әзерләнә, 1,5 миллион тоннадан чыгындыр чыгар дип планлаштыралар. Аннан 180 000 тонна шикәр комы җитештерәчәкләр. Халыкны тулысынча тәэмин итәр өчен бу җитәрлек. Республика кырларында үскән уңышны елдагыча ярминкәләрдә сатып алырга була. Алар бу шимбәдә Казанда ачыла. Рүзәл Шәрипов, Гадел Минтубаев, Яңа Гасыр каналы.